Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган баянчы, композитор, шагыйрь, язучы һәм дә килеп Татарстанның халык артисты Кирам Сатиев. Кирам абый, исәнмесез? Хәерле сәгатьтә. Кирам абый, гармончының урыны һәр вакыт түрдән, йөрәктә дә, туй мәҗлестә дә, бәйрәмнәрдә дә дип язган халык шагыйре Ринат Харис сезнең татар баянчылары исемле китабыгызга кириш сүзде. Әйе. Ә менә көндәлек, гадәти тормышта гармончының, баянчының урыны һәр вакытта түрдәнме? Баянчы гармончы дигәндән башта әйтеп киттем әле. Менә мин бәләкәй чакта бит инде гармоннарда уйныйлар бит. Әле баяндарда утырып уйныйлар. Менә Зиндур абый, Гыйбадуллиннар, Альфия апалар бик мәктәптә укыган чакта. Баян гармондар ул чагында сәхнәдә булды. Бит. Аннан соң инде менә шушы баян гармондар янына килде. Алмаштырды дисәм бик үк дөрес булмас. Шушы баяннар янына килде. Бит менә өрүп уйный торган уен кораллары, кларнет, саксофоннар килде. Анда контрабас бар иде, Альфия апаның бит. Контрабаслар, бәрмә уен кораллары бит. Баян гармондар шунда калды барыбер. Менә шушы менә алда әйткән уен коралларын алыштырды электро музыкаль уен кораллары. Гитаралар килде. Шулай үсеш барды. Баян, гармон һәр вакыт сәхнәдә. Ринат абый Харис әйткән бит, һәр чак түрдә дигән. Улар уйлап әйткән бит. Электро музыкаль уен кораллары килде. Баян, гармон сәхнәдә барыбер калды. Үзенең кирәклеген, актуальлыгын югалтмады. Аннан соң инде менә шушы электромузыкаль уен коралларына соң килде нәрсәләр килде? Синтезаторлар килде. Ана шаярып, синтезатор да диләр инде шулай. Нәлбертле сукканына. Шул музыка уен кораллары килде. Баян, гармон сәхнәдән төшмәде бит. Әле менә киләчәктә үзгәреш булып тора бит. Кирам абый, аңлашыла, баян белән гармонның сәхнә турында төшмәү аңлашыла. Ә менә гармончы үзе, баянчы үзе көндәлек тормышта аның урыны. Biz biraz күләгәдәрәк булдык. Чөнки беренче планда җырчы тора бит. Икенче планда баянчы гармончы тора иде. Ул как ярдәмче ролендә. Аны аккомпаниатор диләр, музыкаль телдә, концертмейстер диләр. Менә ничек кенә булса да, мин бу мәсьәләдә булай әйтәм, күләгәдә калды дию, ул рәнҗешле була, алар өчендә безнчә мин булай дигән. Җырчы белән баянчы, мин бу турда күп сөйләдем, яздым, матбугат битләрендә, китабымда да бар, бу китапларымда да бар. Җырчы белән баянчы бер кошның ике канаты. Табигатьнең шундый кануны бар, законы бар бит. Кош бер генә канат белән уча алмый бит. Шуның өчен моны ничектер түбәнсетеп карау, баянчыны, гармончыны икенче планга кую бер дә дөрес булмас иде дигән фикердә мин. Мин сезнең менә татар баянчылары китабыгызны укып чыкканнан соң шундый бер кичкенә генә бер нәтиҗә ясадым үземә. Безнең баянчыларыбыз нигездә Татарстан, Самара һәм Түбән Новгород өлкәләреннән икән. Берничә баянчы бар анда тумышы белән Ульяновскидан, Мәскәүдән, Питердан. Менә мондай географик яктан караганда бераз кысынкылык дип әйтик. Татарлар бит инде 7 миллион дибез бөтен Россия буенча шәшелгәннәр. Шулай бит. Менә шушы территориялардан гына чыгуын ничек аңларга аларның? Четирекле сорау бирдегез. Четирекле шушы мөхиттә яшәп бит. Шушы мөхиттә яшәп, алар бер-берсен күрәләр, бер-берсе белән аралашалар бит. Аннан соң бит моңдыгәрәй битәр ул ата-анадан килә, табигатьтан килә. Мәсәлән, ни өчен мактанып әйтелмасын, Актаныш районыннан чыккан кешеләр моңлы, алар җырга һәвәс, алар баянчылар, гармончылар, без аны беләбез. Альфия Авзалованың кәккүген тыңлап, агыйдел сугын ичеп, моңсыз булып булмый. Шулай бит. Әле менә күптән түгел шушы нигә бәйләп әйтәм әле, Актанышта Россия күләм гармончылар, баянчылар фестивале булды. Мине зур кунак итеп чакырдылар туган ягыма, бит. Аннан миңа шундый сорау бирделәр. Нигә ди именно Актанышта гына үткәрә? Беренчедән әйтәм, анда талантлар күп, бит. Икенчедән татар гармоны Американы яулады дигән минем бит әсәрем бар бит. Татар гармоны Американы яулады. Менә шушы татар гармоны Америкада кем яңгыратты? Мактаулы булмас. Сезнең хакыйкать Кирам Сатиев. Филармониядә эшли башлаган елларда сезгә
Кирам, үз телең, үз стилең, үз юлыңны табырга тырыш. Рамил Курамшинны кабатлыйсың дигәнрәк фикерләр дә яңгыраган бугай. Менә бу сүзләргә сез ул вакытта ничек игътибар иттегез, игътибар бирдегез һәм нинди булса берәр нәтиҗә ясадыгызмы? Бар идеме андый менә ниндер шату манералар дип әйтик инде чалымнары? Бу шурында бер нәрсә дә үсми. Кеше кемнәндер өйрәнә, кемнәндер үлгә ала, кемнәндер гыйбрат ала, кемгә шатырга тырыша. Бу инде табигый халат. Әле тагын берсен әйтмәдегез. Рифкат Гомәров дигәндә. Минем саз дигән, аның бит саз дигән ансамбль бар иде. Ансамбль, вокал ансамбль бит. Минем бар иде ул чагында Сәрвиназ дигән, әле шашта бит исемнәр, Сәрвиназ дигән ансамбль. Мин шунда чыгып Рифкат Гомәров булып басып, бит, шулай итеп уйный торган идем, Рифкат булып. Рифкат абый. Аннан соң бит безнең балачакка Рифкат Гомәровның чыккан чагы туры килде. Безнең авылда бер генә шатлык бар иде. Менә балачак дигәнне әйтеп китим. Только радио гына бар иде. Телевизор күрше авылда гына бар иде. Баян бар Ямалыда иде. Вот менә. Безнең бөтен шатлыгы шул радио. Менә шунда инде әниемә хат, менә баламышкиннар, ниләр менә радиодан яңгырый башлады. Рифкат Гомәров аккомпанемент белән. Менә шул чорга туры килде мен. Рифкат Гомәров яшьтән сиңгән, аның моңнары, алымнары, уйнау Асуллары дип әйтергә. Рифкат абыйны тыңлап үстем мин Рамил Курамшин. Рамил Курамшин инде солист буларак инде. Ул инде менә мин мәктәптә укыганда ук Рамил Курамшинның һайыгытлары бар әсәр. Менә шундай җырлар. Рифкат абый инде Илһам абыйны җырлата иде. Шуның өчен мин аны менә шушы ул кешеләрне искә алуым очраклы хәл түгел. Кирам Сатиев менә узак еллар сәхнәдә иҗат итү дәверендә үз стилен булдырды дип әйтә алабызмы? Бармы менә Кирам Сатиев стиле? Үземә үзем шулай дип бәя бирсәм, ул тыйнаксызлык булмасмы? Әйтүчеләр дип әйтик. Булды. Булды, менә исемә төште хәзер. Бер вакыт менә килделәр диделәр. Эх ди, Кирам Сатиев менә сезнең кебек уйный алсак, синең кебек менә шулай дип. Минем үз манерым бар иде, үз ысулларым бар иде, үземә ошаган. Аны инде тамашачылар белән үземә үзем тегә бәя бирү бик дөрес тә булмаслар иде. Әйтик менә картаямысын җөрәк, Әлфия апа белән тагын шул теге якташ булып Әлфия апага инде дуга булып эшләсен. Анда мин уйнадым бит менә катлаулы итеп вальсны. Ян та шуны уйнап карадылар күпләр, уйный алмадылар. Юк, аларны кимсетеп әйтүем түгел бит. Аннасы күк барана бит. Тан пам-пам менә шундай әйберләрне уйнарга туры килде. Ул миндә генә бар. Башка кешедә юк. Ну, булсын иде, уйнасына. Кемнәдер аның нотасын язып алып китте, килеп тә яздырдылар, уйнап та карадылар. Кирам Сатиевның бәләкәй бер мәктәбе, бәләкәй бер школасы ул минеке. 2008 елда Америка Кушма Штатларында сез татар гармонын, татар баянын, татар сабан туенда шулай итеп матур итеп уйнап кайтканнан соң инде барырга урын калмады. Ойга менеп кенә уйнасак, яисә булмаса инде бер чит планетада гына уйнасак инде дигән бер фикерегезне җиткергән идегез. Сезгә бу нисбәттән чит илләргә бару, гастрольләргә чыгуның кызыгы калмадымы дигән сорау туа. Америкага бару булды 2008 елда бит. Менә Американы атыйлар бит столица мира дип. Дөньяның баш каласы диләр бит. Ну, Америкада инде чынлап та бит. Анда бит бөтен эшләр менә, анда сәнгать алга киткән, аларның теге менә юллары да, өйләре дә, ашау-эчү дә, киемнәре дә. Америка, менә мин аны барып күргәнче, буш сүзрәк дип уйладым. Алай ук түгелдер дип уйладым бит. Ләкин барып карагач бит анда. Аннан соң бит, менә Илһам абыйның әйткән сүз, акыллы сүзләрнең берсе урынлы булыр монда әйтү. Хикмәт бит нинди гармонда уйнау түгел ди, ничек уйнау ди. Менә без Рөстәм белән уйнадык инде бәләкәй гармонда. 3 төрле булды анда безнең, 5 төрле, 7 төрле курайлар булды, ниләр булды. Аннан соң гармон, кальян, баян, күп алып бардык без анда. Без анда менә 1 сәгать жарым концертны 2 алмаштырып катырдык. Ул баян ала, мин бәләкәй гармондар. Мин баян алам, ул бәләкәй гармонда алмаштырып катыра идек. Хикмәт нинди музыка уен коралында уйнау түгел, ничек уйнауда. Безнең белән чыгыш ясадылар Латин Америка селләр битендә, Көньяк Америкадан музыкантлар уйналар. Чыгыш ясадылар, шушы Сан-Франциско дигән шәһәрдә, штат Калифорния. Алар безне шул хат йотылып тыңладылар бит. Аларга кызык. Бәлки безнең анда башкару осталыгы да булгандыр бит. Бәлки.
Ну, аларның ойын құралларını менә кызыгып караулар. Ничегенде 3 төрле гармоннан чыга. Алар бит секретен белмиләр. Монда бит икешәр тавыш чыга бит. Ә безгә пентатоникага шул җиткән, бишни, 3 төрле шайдолин гармонда. Шулай да кызыгы калдымы хәзер Керам абый чит илләргә гастрольләргә чыгуның? Сез менә тәмин табасызмы? Менә атлыгып торасызмы анда? Калды гына түгел, әле минем тагын барасы килә. Әле мин министр культурада әйткәнем, пожалуйста, мине нигә җибәрегез? Австралиягә, әйтәм, Австралиягә җибәрегез. Шунда барып карыйсым килә. Ну, Америкадан әллә авторитет түгел. Миңа ул теге сез башта география дип әйттегез бит әле. Әле шул география өчен кирәк ул миңа. Менә бөтен 5 континентта да уйнады дигән сүз кирәк. Менә шу Австралия калды. Әле перспектива бар сезнең. Алла бирсә, ник бармаска? Ник бармаска? Заманында Казанда уен кораллары фабрикасы бар иде. Иде. Кызганычка каршы үзгәртеп кору чырларында, кыргый капитализм чырларында дип әйтик, кешенең инде әле тамак кайгысы күбрәк булса кирәк, уен көлке һәм җыр биюгә бәлки ул вакытларда урында азрак калгандыр. Әмма бу гына да сәбәп түгел, бу уен кораллары фабрикасы юкка чыкты. Менә сез музыкант буларак, баянчы, гармончы буларак, бу фабриканың юкка чыгуы ул безнең өчен зур югалты булды дип саныйсызмы? Безгә ул ниндидер менә музыка уен кораллары юнәлешендә нинди булса, менә шималны җиткереп тора алдымы һәм без аның юклыгы бүген сиздерәме үзен? Юклыгы сиздерә дә, сиздермәй дә. Чөнки ул булганда бит инде менә шул гармоннар табу, теге бик үк проблематичный түгел, бик үк мәшәкатьле түгел. Шул фабриканы япкачта анда табутлар ясый башладылар бит инде. Әгәр дә минем хәтерем ялгышмаган булса. Хәзер гармоннарны менә безнең бит инде теге гармон ясау осталары бар бит. Үзләре ясыйлар, саталар. Менә Шәхси ниләр калды инде? Шәхси кешеләр калды, үзләре ясыйлар, үзләре саталар. Сифаты буенча менә бу шәхси кешеләр ясый торган гармоннар бер дә сифаты буенча ул фабрика гармоннарыннан калышмый. Әле тавыш ягыннан әле теге әллә нәрсә үзгәреш булмаса да, менә шушы моторлыгы, менә теге перламутлар куеп анда нинди теге бака кабырчыклар диләр ки, карап торырга мотор инде, алай дип. Ну, тавыш ягыннан да аларга теге нитмиләр. Акбаян китабыгызның үзем турында үзем дигән бүлегендә мондый юллар бар. Кеше гомер буе камилләшә. Гомер буе алга бара, искә таба үрмәли, һәм җәешендә туктатмасалар, башына сукмасалар дип истәп куясыз. Сезгә тормышта сезне туктатырга тырышулар яисә башка сугышлар булдымы? Булды. Ну, күп түгел. Мин әйтмим, мине яратмаучылар дип әйтмим бит. Ул күбрәк теге әйбер сырый. Мине үнә бетермәүче кешеләр булды. Аяк чалучы булса, сиңа менә шул теге начарлык эшләүче булса, киресенчә үзеңнән үзәт. Син шулаймы? Мин булай дисең дә, тырышасың, гармонны, баянны аласың, ноталарны язасың, эшлисең, итәсең, телевидениегә барасың, радиога языласың, шушы әсәрләр яңгырый, шушы әйберләрне матбугатта бастырып чыгасың. Каршылык. Менә каршылык булмаган әйбергә таянып булмый бит. Һавага таянып булмый бит. Менә каршылык бар, урындык. Мин таянып торам. Ягъни сезгә алга барырга нинди стимул булды. Ул дөрес, ул менә шушы әйбер. Сез әйткән әйбер дөрес. Безне бит инде татар өйдәгесен тышка чыгармый, авыз тулы каны булса да төкерми. Менә сезнең кайбер язмаларда минем шундый бер фикер истә калган, канны төкерергә дә кирәктер кай вакыт дигән менә шундый бер фикерегез бар сезнең. Кан төкердегезме? Ул кайсы мәгънәдә бит кан төкерү именно кан төкергән түгел. Гел ичкә җыеп, гел сызып, үзеңә бикләнеп, дип әйтәләр бит. Человек чемоданы диләр бит. Гел үзеңә бикләнеп яту дөрес түгел. Кайбер чагында азрак кызып та китәсең инде. Тормыш бит ул бит. Әнә җыр бар бит. Диңгезнең дә була төрле чагы. Бер давылла бала, бер тына. Һәм табигатьтә дә бит менә. Гел кояш кына булмый бит инде. Болытлы чагы да була дә. Һәм гел болытта басып тормый, төрле чак була. Сатиев фамилиясын дәвам итүче булмады инде минем гаиләдә дип менә шулай бераз уфтанган вакытларыгыз юкмы? Бер кыз үстердек без, исеме Сәрия. Хәзер кызыбыз инде чит илдә яши, Шотландиядә. Ике кызы белән кайтып китте. Ике кыз үстерәләр. Берсенә 2 яшь ярым, берсенә 4 яшь ярым. Бик матур әйтеп ял иттердек, цирк алып бардык. Андан соң Камал театрына алып бардык, башка җирләргә, Әкият Курчак театрларына бик матур итеп ял итеп киттеләр. Ну, кыз баланың фамилиясе үзгәрә бит инде. Үзгәрә бит. Менә Сатиев фамилияле безгә бер кыз үстергә туры килде инде. Ансы табигать эше.
Аллаһ Тәгаләнең. Аллах Тәгаләнең. Исәнлекләрен бирсен. Исән сау жүрсеннәр, тагын кайтсыннар, тагын жал итсеннәр. Кирам абый, тормышның ачысын да, төшесен дә татыдым дип әйтә аласызмы сез? Нык әйтәләм. Җитмәүчелек бит теге мин әйтәлмим, хәерчелек. Хәерче булса ул тегендәрәк була. Буйга бик кертмиләр андый кешеләрне. Җитмәүчелек булды. Абыйдан калган костюм, ападан калган алгебра китабы булды. Һәм икеш гаиләгә дип әйтгәндә, икеш семьяга, өйгә бер чана иде, чират традырык нитәргә ибет. Шуарга. Шуарга ибет. Нәрсә ул заманда зорланып әйтү булыр микән, ярым микән моны әйтергә. Сыер җигү бар иде. Безнең авылда сыер җигү бар иде. Әйе. Benim bir şiirimde de var beydi. Usal uğuz cikti etkeyler, şekersiz şey işte enkeyler degeni bit. Usal uğuzdan etkeyler de cikti. Bizge sıyır kaldı. Şunday zamanlarda buldu. Şunday zamanlarda. Onun zamanı şundaydı. Min yetekçilerini kimlidir tegen başarılı bitmeyim. Zamanı şulaydı. Ne kadar olacak bitmedi. Hani İnamarka'ya oturup çırıyorduk. Allah'a şükür. Tamaktuk ismetleri iyi. Кирам абый, сезгә инде менә иҗат юлында халкыбызның бик күп танылган җырчыларына баянда уйнарга туры килә. Һәм шуларның иң беренчесе Әлфия апа Абзалова. Әлфия апаның истәлекләрендә мондый юллар бар. Саты ул минем өчен артист та, педагог та, йөк ташучы да булды дип язып калдырган. Менә әле сыналмаган, кем әйтмешли, мыек ташытмаган баянчыны нинди зур ышаныч белән сезне ул үзенең группасына труппасына алды. Нәрсә мәҗбүр итте аны? Нәрсә этәрде аны бу юлга? Сез ничә уйлыйсыз? Ул булай булды. Советлар армиясында хезмәт итеп кайткачтан, мин бит филармониягә киттем, филармониягә кайттым. И шунда әйттеләр, менә кайбер сәбәпләр аркасында анда баянчы бар бит, Рилат исемле. Ул китә, анда урын бушады, бар Әлфия апаңны күрде, сөйләшеп кара, итеп кара. Менә шул Акбаян исемле китапта Әлфия апа язды бит минем турда. Минем үземнең худсоветым Кирам бу худсоветны уңышлы үтте дип язды бит минем турда. Вот. Шунда бардым да, мен Әлфия апа шулай бардым, сөйләштем, җитәкчеләрне башта үзе белән сөйләшеп карады. Әникәш, утыр шахтаны уйнап күрсәт миңа диде. Ну инде бер бала мотор итеп уйнап күрсәттем. Ул бит теге бер бала милизмнар белән әйтгәндә, бер бала уйнаганны ярата. Bir gene komplettіңнады, шу шақтары. Bir gene тапқыр. Сен менің баяшым болашақсың деді. Бірге эшләрбез деді. Һәм шулай 10 елга 10 елы, бірінші 10 жылын біз айырылышып эшләдек. Анда башка бригададарда, башкалар да эшләргә туры килде. Бірге эшләрбез деді. Бірге эшләдек. Узак жыллар. Тулайым алганда инде без 39 жыл бірге эшләдек. Менә соңгы вакытка хәтта бірге эшләргә туры килде. Менә язмалар бар, ниләр бар иде. Ну радиога шактый әсәрләр яздык. Менә әйткән ибет, менә картаем сирәк ул безнең инде теге визитный карточка, Күкмара, Мәскәү Тимашевның Гөлшат Сәйнәшева сүзләрен язган. Ул бит инде безнең сәхнәдә дә, тормышта да җыр телле булды Әлфия апа. Әйе. Аның белән бәйле йөрмисәк күп төрле мәзәкләр халык арасында. Күп булды. Хәзер дә бар. Менә аларның әле китапларга керми калганнары бармы? Бар, һәм күп. Һәм күп. Һәм күп. Кемнәрдә ул? Кайда ул? Халыкка сөйләргә яраганы, халыкка игълан итәргә яраганы, мин бер 7-8 унлап аның турында кытыклар яздым. Бит кытык дигәне бер ниндидер вакыйга. Ул менә халыкка ярый торган, ниндидер мәгънәле бер ул. Шуларны яздым. Алар мине менә Актаныштан Америкага дигән китапта басылып чыкты. Аларны сөйләсәк бик озакка китәр бит. Ул китап миндә бар. Алырлар, килерләр, укырлар дигән сүз. Ну берсе сөйләп үтимме? Кыска гына. Яңгырлы вакыт, көз көне, агач клубта концерт бирәбез бит. Агач бер сәгатьтә бүртүдән туймый бит. Тибер коррозиядан, тутыгудан туймый. Шулай. Җырлап торабыз. Зиннур Гыйбадуллинның Гөлшат Сәйнәшева сүзләренә язылган җыры бар, гармунчыга. Ни хәл итим, гармунчыбыз, гашыйк булды үземә. Шуны җырлап торабыз. Менә анда мондый сүзләр бар. Урынга килеп әйттек. Гармонда үзе кебек бар сәер гадәтләре дигәчтән, менә кирәк бит шунда туры килергә. Юк, менә Данил әфәнде, мин уйлап чыгармадым. Менә бу бас ягындагы, бер тел батты бит. Батты ишекме генә. Яңгырлы көн агач бит бүртә бит инде бит. Табигать законы. Аны бер нәрсә эшләтеп булмый. Анда Әлфия апа да гаепле түгел, мин дә ик кычкырып тора.
Әлфия пасейзіп алды да ойын күлкіге әйлендірен ете. Міне сәхнеде юғалып қалма, ол өзі бір сәнғат. Экспронт білен. Шаяртқан білен ете. Халық шулай керектір деп ойлай. Шулай керектір деп. Баттым деп. Мақсус жасалды. Ала айттым білай, соқ қалаған білай шеққан, жылмай шабыз, неткені деген сымақ. Ешқында бетті келей бет. Міне шушы концертта бет. Ең яқшы номер гармоншыға деген жыр болды. Hem гармонның, баянның өзіне болды. Шондай қалдар болды. Міне біздің бетінде жиде ноты бар. Айе. Нота тілі дейбіз. Мен аны міне нешіктер міне халық ара тіл деп айтар едім. Музыкантлар арасында бір-бірсінің тілін аңламаса да, музыкант кіші, нота грамотасы болған кіші, ол башқаларының кейін нотадан қарап, ойнап, нота аша, сәңгәт аша аралаша. Айе. Сіздің міне тұрмышта өзіңіздің міне шулай нота аша аралашқан вақытларыңыз болмады ма? Болды. Бір эпизодна айтып кетелем. Аннарсы міне шу жиді ноты ол мировой стандарт деп аталар. Мировой стандарт. Оны Иоганн Себастьян Бахта yazған 1600 жылларда. Анда Чайковскийда шулай жазған. Нәжип Жиғанов та шулай жазған. Сейдәште ол міне шулай, міне шушы 5 сызықлы нота бит. Ол буыннан буынға көшіп бара. Шушы нотаны кімдер ойлап шығарған бит мына. Нинди ақыллы, гениалдық шулай. Ең қызығы шундай бит. Нотаны бит, нотный грамотаны ноты білмеуші yazған. Қошандыр болмаған бит, не бит. Ол буыннан буынға әйтек мына Бахның анда полифониялар бар бетінде. Вот анда Чайковский әсерлері, Нәжип Жиғанов, Сейдаш әсерлері. Нешек буыннан буынға беріп қалдырар едің. Әгер де шушы нотный грамота ноты болмаса, шуны ойлап шығарғандар бет. Ол бик әйбәте бір ол. Буыннан буынға беріп тұра. Бір эпизодны сөйлеймін. Мерсәйет Соңғатолы біле бардық Ленинград шәһәріне. Исемі ол шағанда шулай. Анда крейсер Аврора қаршы Ленинград деген гостиница бар. Шунда біз шығыш жасадық, шунда татарша жырладық, неттегенде туй бар, туй. Яқшана ресторан енді шунда. Андарсын бір жігітке айттым, давайте сделаем это, союз Аполлон это. А что это так, де? Вы не хотите там татарские мелодии сыграть? Да, хотим, де. Шу же тәнәфіс уақытында, көп болса 15, 20 минут болғандар енді, мен тезгіне опыт, тәжірибе бар бетін Әлфия Павловна эшләгән беті, Кәрим Ғабайдуллин жетәкләгән текін ибіләді. Тезгіне ноталарны yazып бердім, мынсы гитараға, орыс жігітлеріне мынсы тезгіне әпипәр яздым мен анда, тағын бір-екі бейу и вальс. Кейлер кәм кейлінде, елмайып көлінде, шуларны тезгіне яздым да, мынсы сізге партия, мынсы фәлән деген. Бешлі бейін ойнағанда мен сұрайым әлім пробовать будете? Нет, а что пробовать? Что тут играть-то? Вы только скажите, какой темп. Там-пам-пам, раз, два, раз, тахиян, универсаллар біле, гитарлар. Теге Ленинград халқы, Ленинград орыстары шақ қатты. Вы же татарский делали, откуда играете? Как научились, как что? А вот парень из Казани написал ноты, и мы играем, де. А ноты это мировой стандарт деділер, дейбсе. Мене шундай бір эпизод болды. Ол бақтаны түгіл, мене шушу әйбір менің Ақбаян есімлі китабымда ол бар. Енді Ақбаяннан башқұртларының қурайына көшейік әлі. Хәтерім ялғышмаса, күптен түгел әлі мене шундай вақиға болды, башқұртлар қурайны өзлерінің милли ойын құралы бренд етіп тіркәділер, ялғышмасам. Мене біздің татарда, өзіміздің шын татар милли ойын құралы етіп тіркәрлік музыка құралыбыз бар ма? Һәм біз нәрсәні бренд ете алабыз татарлар? Bizim İtalyan midini. Şöyle bit, İtalyan. Tatar garmonu, Tatar İtalyan deyler. Bizden indi bile şu alanı başkırtlarda Koray bulsa indi teki glavinstvishi деп айтегенде tüp. Bizde Tatar garmonu, Tatar İtalyana. Şöyle deyip bitmedi. Dürüst bizde de Koraylar var. Şöyle bit. Ayırması nerede? Başkırt Korayları uzun bula iyi bit. Ol şen teki küpşak Koray mesela iyi. Tabiatlar sırat. İfrat abi merhum yasaytırganı Koraylarla kıskarak etip Timirden yasaydır iyi. Timirden iyi bit. Ne ola tanalışları türlü bulayın dedi. Ot. Başkırt Koray gıjlabırak çıkayın dedi. Tatar Koray ol şistarak çıkar teki müzikal yaktan etkende şistata. Anda sayıtlar Başkırt Koray Tatar Koray deyip etmezke koşular. Kaybır bilgiçler bit. Koray bit. Ot etmeler bitinde. Yani milletke Tatarский bayanı, Ruski bayanı deyip etmeler. Bayan is bayan, Xromka, Duhriyatka deyler, İtalyan deyler. Mene kubız, dumbara, mandalina, skripka, talyan, garmon, bayan. Mene bizning xalqqa bu o'yin qurollari
чагыштырмача менә шундыйрак эзлеклелектә килеп кергән булса кирәк инде. Бүген инде без патшалык итә Баян безнең сәхнәдә. Шулай бит. Заманында аны үзегә мөшлим менә теге япон такталары алыштырга тырышып карады, әмма ләкин Баян әле калды. Калды һәм калачак та. Баянны алыштырырга менә бу якын киләчәктә дип әйтик, горизонтта берәр уен коралы күзәтеләме, әллә юкмы? Әйтә алмыйм. Ансына менә бу сорауга мин җавап бирә алмыйм. Ләкин Баян гармуннарның сәхнәдән төшмәвенә минем иманым камил. Әйе, Баян гармунда. Аннарсы менә институтта, консерваторияда укыганда әйтәләр инде. От низшего к высшему, от простого к сложному. Мен тәрҗемә итеп тормыйм. Әйе. Ничек барып? Ул Баян гармуннарның үсеше дә шулай булган менә. Башта итальян, бер рәтле бит инде. Аннары ике рәтле. Аннары менә шулай үсеш бара Баянга тавна. Баянда бит соңгы вакытта инде Бахның менә классик әсәрләрен уйлыйлар. Органные прелюдии, фуги Баха уйлыйлар бит шундый катлаулы әсәрләр. Шулай булды. Аннары минем менә бу татар баянчылары китабында да мин укытучыларыма мөрәҗәгать иттем. Ничек язарга, мен шамасын белмим шулай. Алфавит буенча куяргамы, яш буенчамы, алаймы, булаймы дип әйттеләр. Син аны хронология тәртибендә куйдылар. Ни өчен шулай? Хронология тәртибендә булса, хронология бу бөтен ызгыш талашларны бетерә. Тиге әйтергә, бәхәскә урын калды. Бәхәскә урын калды. Нишләп мин алдан куйманы тик алдарак тора булсын дип әйтә. Хронология тәртибендә. Әйтик, 1884 елда туган икән. Тукайдан да 2 яшь алдан була бит, ни бит. Тукай заманда туган икән, Фәйзулла Туишев. Менә шуннан башладык та инде. Фәйзулла Туишев белән башлана. Аннары китә инде менә 1900-га күчә, Рөкыя апалар, Мөхтәр Әхмәдиевтар, аннары Рәис Сафи белән, менә шулай. А Баянның үсеше дә шулай бара. Карагысыз безнең Әбүзәрне, Фәйзуллинне, консерваториядә Электикнов эшләгәне, Анатолий Васильевич безне укытканы. Хәзер шул эшне алып бара, шунда зав кафедры. Безнең Әлмәт музыка училищесына, менә мин китапта язам. 7-кратный лауреат международных и всероссийских конкурсов. 7 тапкыр лауреат. Андый кеше юк. Дөньялар, заманнар үзгәрү белән, сәхнә стиле үзгәрү белән баянчыларның үз-үзләрен тотышы, баянчыларның әйтик культурасы үзгәреш кичерәме? Әллә алар менә ничектер бер стандарт булган, электән менә шулай киләләрме? Сәхнәдә тоту үзеңне. Баянчыларны мин шартлы рәвештә 2 төркемгә бүләр идем. Менә баянчы әйтик, менә сәхнәгә чыгып уйный, җырчы белән бергә ибет, җырчыга аккомпанировать итә инде, булышлык ясый. Вот ансаным анда җырына карап, менә сез бая әйттегез бит, җырына карап елмаясың итәсең ибет. Сагыш икән, сагыш. Шомлы икән шундый. Образга керәсең җырчы белән бергә. Бая әйткәнемчә, җырчы һәм баянчы бер кошның 2 канаты ибет. Алар бергә була ибет. Инде музыка училищеләрендә, консерваторияләрдә, башка уку йортларында уйныйлар икән. Шул хәтта музыка мәктәбе булсын ибет. Анда инде нәрсә җылмай бит торга, классиканы инде. Ул утыра уйный, серьезно уйный, җитди кыяфәт белән уйный монда әдәнни җылмаюлар диләр булмый. Менә баянның 2 вазифасы. Берсе эстрада сәхнәдә, берсе классик баян, ансы инде уку йортларында. Менә мин сезнең фотографияларны карап утырдым да, сәхнәдә булган фотографияларыгызны җырчылар белән сезнең һәр вакытта башыгыз җырчы ягына бурылган, җырчының авызына карап торасыз кебек һәр вакытта. Мин инде концертларга шактый йөрергә туры килә, баянчылар бүген дә бит сәхнәдә. Менә чагыштырып карыйм да, бүген кайбер безнең баянчылар публикага уйныйлар, аларның җырчыда гамнәре дә юк кайберләрнең. Бу сезнең стилме? Бу каян исемнәрен әйтмибез. Бу каян килә? Бу җырчыга игътибарлылыктанмы, нәрсәдән бу? Шул 2 канат дигәннәнме бу? 2 канат дигән, менә җырчы белән баянчы бу очракта бит. Алар бер үк хезмәтне башкара. Менә шу җырның эчтәлеген ачып сала, аны халыкка җиткерә, тамашачыга илтеп җиткерә. Менә шул вакытта ничек өчен икенче якка караганда кызлар да шаяртып торасың. Алай булмый. Җырның эчтәлеге җырчыгына ачып бирә алмый бит. Баянчыгына да ачып бирә алмый. Шуның өчен алар белән вместе дигән сүз бар бит. Менә ансамбль дигән сүз бит. Ул вместе. Баянчы белән җырчыда ансамбль булырга тиеш. Ансамбль вместе бергә дигән сүз. Менә шул чагында гына була. Игътибар белән анда булырга тиеш. Нүгел инде бөтен әйттеге мөкиб китеп тормыйсың инде. Андасын сиземләү дигән сүз бар. Интуиция дигәне бар. Аны сизәргә кирәк. Именно аңа карамасын, менә күңел күзелиләр бит. Менә мин сезгә карап торам, менә бу якта нәрсә бар икәнен күрәм бит. Андый да бар. Сиземләү дигәннән
Альфия апа белән гастрольләрдә йөргәндә пәрдә ачылмыйча сезгә бит пәрдә артында уйнарга туры килгән. Ул Менә бу үзе сиземләү дип атала бит инде. Сиземләү дип атала. Сез минем тик кытыкларны сөйләтеп бетерәсез. Алып 7-8 уйнап кына бит анда сөйләйм әле. Болай булды. Концертның беренче бүлеге тамам. Ибет. Теге алда менә шундый теге тоштан ясалган пәрдә, алгы пәрдәне төшерделәр. Ул янгын куркынычсызлыгыннан нитеп эшләнгән икән. Алай белән ут монда чыкса, тегеләр нитә, бер-берсенә битмәсен. Вот. Икенче бүлекне башларга кирәк. Утта бар, нидә бар? Менә шушы пәрдәне күтәрергә кирәк. Ул битаны йөргәндә шундый авырай бер. Аны күтәреп булмый беренчедә. Ул электрга корылган. Шуны күтәртергә кирәк. Күтәрелми бит, башларга кирәк. Анда тик җитәкчеләрне чакырда, тыз-быз киләләр, алай итәләр, булай итәләр. Пәрдә күтәрелми. Нәрсәсендә? Аҗырларга кирәк концертның икенче бүлегендә. Җырлап бетерә кирәк. Куеп бетермәсәң, бу концертны иртәгә куярга кирәк. Иртә безнең башка җирдә бар. Икешәр концерт көн саен. Нәрсә булды? Бу яктан чыкты. Теге оркестров ямы дигән урын бар бит. Оркестр чокыры. Чыкты да шунда җырлый, и все. Бу записка, хатлар китәргә. Саты телефоннан айдилә, телефонда үтәде. Ни микрофоннан гына аңлашады. Бер-берне күрү юк. Стена тора бит. Стена тора. Саты, шахтаны сырыйлар. Уйлайм. Алма, нине сырыйлар? Сарманны җырлагыз дип записка килгән монда. Шулай күрмәйм. Мин талашларым беләм. Ул мине күрмәй, Менә бая әйткән интуиция дигән әйбер, сиземләү дигән әйбер шул ул. Ул именно текәлеп карап тору түгел менә шулай. Шулай дип Сәнгатьтә дип әйтик, сез композитор буларак, мәсәлән, татар кешесенә, татар композиторына ана телен белү ни дәрәҗәдә мөһим? Ни өчен сорыйм? Чөнки бүген бар безнең шундый музыкантларыбыз, татар музыкантлары, ягъни ул үзенең туган телен бик шамалы гына белә татар телен, әмма менә дигән итеп ул татар сәнгатен уйный, музыкасын уйный. Менә тел белән сәнгать төшенчәсе сезнең өчен нәрсә ул? Телне белү. Уйнаганда ул бит нотага карый. Нотага бөтенләй бәзелгән. Мәсәлән, динамика, тавышның көчлелеге бит. Анда крещендо, диминуендо дигән әйберләр белән без белә торган тавышны көчәйтү ниләр бит. Аннан соң аның характеры языла бит менә. Характер языла, тем языла, бөтенесен бит. Менә шушларны ул җиренә җиткереп, татар булса, татармыз күләгәндә әйбәтрәк инде бар. Ул татарчарак чыга бар. Шулаймы? Теге бер әйбер искә төшәле. Ни кем әйткән? Марсель абый Сәлимҗанов әйткән. Рафаэль Ильясов җырлаганда йөрәк татарча тибә дигән бит. Рафаэль Ильясов җырлаганда. Ул урыс кирсин татар музыкасын аңласа да, ноталарны уйнап бетерсә дә, бик күчәкмә инде. Барбар әйбәт була, барбар уларның теге түгел үти бит, нотада язылган әйберләр. Композитор дип миңа күбрәк әйттегез, мин үземне композитор дип санамыйм. Гәрчә мин шактый җырлар яздым. Аннан соң менә шушы телевидение белән килеп төшерделәр. Татарстан телевидениесенә 2 сольный концерт бирдем. Берсен 28-нче съезд ачылган көнне бирдем. Мәскәү телевидениесенә бит үземнең әсәрләрдән һәм баян һәм оркестр өчен зур күләмле әсәр ясадым. Яздым, без аны филармониянең концерт залында Павлихин урамы 73-нче йортта 50 яшь тулган көнне Анатолий Шутиков җитәкләгән оркестрда уйнадык була. Анатолий Шутиков җитәкләгән. Ни өчен үзегезне композитор дип санамыйсыз? Һәм сез композиторлар берлегендә беренчедән минем композиторлыкка минем документым юк. Аның бит махсус факультеты бар, композитор, теоретика, композиторский факультет бар. Аны тәмамларга кирәк, менә аның ниләр бар. Onlar dişinde Necip Jihanov da kompozitör binde yok yalanlar diyorlar. Kayberlerinde iki tege köprüde şiir yazganımda min şair diye. Tukayda şair, ul da şair. Yigitler, hazıraksız şoma bilagizin diye bitler. Bana hadi aytırlar bana. 8 takatlı, 4 takatlı ki yazgan bunlar da uzun kompozitör deyip yürüte bitti. Kompozitör diyor için men etem. Onun bitmeni etem. Ol bir zor cevaplık soruyor. Notu tanımayın, etmeyin bitken. Менә карасаң, башы Сарасадыкова, уртасы Фасил Әхмәтов, Рөстәм якын белә бит. Бит тегеләр, таныш итәләр. Берсендә була булды, кызык кына бертә. Исәнләшеп теге итеп тору юк, керә. Слушай, менә мин сиңа ат алып килдем, мәле уйналы. О, исәнме соң? Мин композитор дие. Хәзер композитор дияштә, мин моны бер уйнап чыктым дип, и ябып куйдым. Нигә яптыгыз? Ошамады, ошады мин итә. Мин аны кире уйнап күрсәтәм. Башын санап киттем. Башы Сарасадыкова уртасы фәлән диде. Юк, нәрсә? Моны бит мин яздым ди, минемки бит ди.
Enekәш, менә тәпсиңә катлы ул көйләр бар инде менә тәмдер. Шулай дип. Мин композитор исәнләшәсез. Композитор Бах менә тәп, Чайковский менә тәп, Нәҗип Җиһанов, Сәйдәш менә монайлар композиторлар. Ә син көй язучы, син ике берне бу тамам менә тәп. Көй язучы белән композитор. Ә син беләсеңме сөйтәм, композитор дигән сүзнең нәрсә аңлаткан? Белмим ди. Белмәсәң белеп калмый тәп. Композ ул строитель дигән сүз. Төзүче. Менә музыкаль авазлардан ул әсәр барлыкка китерүче композ, композиция, композитор шуннан алынган. Әле җырбый ансамбльдә эшләп йөр. Бит менә кеш килә, син кайдасың? Кайда эшлисең? Җырбый ансамбльдә. Ансамбль нәрсә икәнен беләсеңме? Белмим, белмәсәң белеп кал. Ансамбль вместе дигән сүз. Татарча бергә, менә ансамбль булырга ди. Җырчы белән баянчы белән. Шундай әйберләр. Бу турда мин озак һәм мәгънәле итеп сөйли аламы бит. Аңлашылды. Сезнең биографиядан вакыйгалар бик күп. Менә без республикада шактый гына конкурслар үткәрәбез. Гармунчылар конкурсы. Әмма ләкин бездә бер генә тапкырда баянчылар конкурсы үткәрелмәгән икән. Һәм менә бу проблема сезне дә борчый булса кирәк. Ни өчен баянчылар конкурсы үткәрелмәде һәм ни дәрәҗәдә кирәк ул безгә? Ул бер вакыт булды. Аны Владимир Федотов оештырды. Аны Минжинский клуб бар бит. Минжинский исемендә клуб дип. Ну, ирек мәйданы җиткән юрда. Вот. Именно гармоннары кертмешәне баянчылар һәм аккордеончылар конкурсын оештырды. Конкурсы уларның клубын ачталанда. Клубын ачып, аның бер бүлмәсе бар иде. Безне дә чакырды. Аның тематикасы бар иде. Мәсәлән, бу бисендә вальс. Тегесендә башка әсәрләр шулай итеп оештырган иде. Нәрсәдер анда барып чыкмады, аның теге йорты беләнме, ни беләнме, или түләү беләнме, нәрсә итмәде, аны оештырып карарда ул барып чыкмады. Сезнең сәнгатьтә һәм әдәбиятта үзешчәннәргә мөнәсәбәтегез? Аларны профессионал белән бутарга ярамый. Менә үзешчән җырчы бит, менә минем күзлектән караганда. Мин бит инде җыр өлкәсендә, җыр сәнгатендә эт түгел, эт көтүен ашаган кеше бит. Менә минем беренче буым булды Фәхри Насыр Телефлар бит, менә Рәйсә Билалова, вот, опера театры артистлары. Әле мин консерваториядә укыганда ук чыныгы алдым. Апаста бездән анда берничә концерт булды. Генерал репетиция һәм без Пермдә бер 7-8 концерт куеп кайттык. Бу минем беренче буым. Илһам абыйлар, Альфия апалар, ниләр, алар минем икенче буым, минем өчен бит. Анда син китә Асафлар, Мирсәитләр, ниләр, бер 4-5 буым булды инде. Вот. Ничек кенә әйбәт җырласа да үзешчән. Әгәр дә тавышы куелмаган икән, менә булай сүзләрнең әйтеше, дикция, артикуляция дигән әйбер бар. Дихалилар, ниләр, сүзләрнең әйтелеше. Мәсәлән, bir үзешчән җырлый бит. Сара Садыкованың бер җыры бар. Әйтергә микән, әйтмәскә микән. Бу җырлый булай дип. Әйтергә микән, әйтмәскә микән, сине ярата, сине ярата. Ә кирәк булай. Сине яратам, сине яратам. Яратам булса мин була. Ярата булса Марат ярата, Фәрит ярата бит. Сез минем тортык авазларны әйтә белмисез. Әле менә татар моңа булган бит күптән түгел. Мин бөтен залга җыелгач әйттем. Хөрмәтле вокал укытучылары, педагоглар мин әйтәм. Мин әйтәм, өйрәтегез сүзнең азагында тортык авазларны өйрәтегез мин әйтәм. А что это такое диләр күпчелеге? Мин әйтәм, тортык булса согласный була. А сузык булса гласный була. Ул гласный, сузык авазны әйтмәсәң дә бары ишетелә ул бит. Ә тортык авазны әйтергә кирәк. Менә шушы бер хәреф бит. Яратамның м хәрефе куплеттің гына түгел, ә бөтен җырның эчтәлеген ачып сала. Я бетереп ташлый. Ягъни менә сәнгатьтә үзеңнең туган телеңне белү менә шушыдыр инде, бәлки җыр сәнгатендә бигрәк тә. Музыкантларга әле ярый, менә монда бит ул телне белми икән, димәк аның хаңы яңгырашы да юк булып чыга. Ансы да шулай. Нәрсә ул бит эчтәлеген бар ачып бирә бит. Ну, нотсын білді, сүзден астына қойды жырлай. Нәрсә турында жырлайсың? Мен айтам, мен студентларға айтам, институт культурада оқытам. Нәрсә турында жырлайсың айтам. Менә бар шундай жырчылар, менә шагыл сәхнәгә бит. Мин аны тыңлаганнан соң 3 көн чирләп ятам бит. Бер нинди эмоция юк, бер нәрсә чыга жырлый бит, менә чыга. Койгы да юк, шатлык та юк, ни дә юк, бер нәрсә барган жырчылар. Әле мин бәршisi бар. Әйтмим, менә исем фамилиялар. Мин жырчыларга үземнең студентларга әйтәм менә. Шатлы икән шатлык, балкыптыр. Кайгы икән кайгы, җиңү икән җиңү. Менә шул күренеп торсын синең. Менә кешенең бит авызы гына җырламый, менә аяк тырнагыннан алып, башындагы чәчкә хәтле җырларга дир. Бүтән уланда әйтәләр бит, ул җырларга тиеш түгел. Ул яши сәхнәдә диләр бит менә.
Ул рольны башкармый, җырлый. Ул сәхнәдә яши. Шуның белән яши. Менә әйтәм, шулай булырга кирәк. Бүген республикада музыкаль драма театры турында сүз бара. Аны булдыру турында. Музыкаль театр, татар музыкаль театры. Бу хакта инде парламент мөнбәрләреннән дә әйттеләр, күптән түгел Разил Валиев безнең халык шагыйре да күтәреп чыкты. Матбугатта да чыкты ул. Сезнең фикергезчә, безнең милләткә дип әйтик, безнең халыкка музыкаль драма театрының булуы ни дәрәҗәдә мөһим? Ихтыяҗ бармы аңа? Һәм ул сез аны кыска гына әйткәндә ничек күз алыйсыз? Мин болай күз алыйм. Бер вакыт шушындай ук сорау белән чыктылар. Татар халкына, татар милләтенә опера кирәкме диләр? Кирәк. Нәрсә без кешедән киммени? Опера да кирәк, симфония да кирәк бит. Менә крупный форма диләр бит. Опера, балет, оратория, симфония, кантата, бөтенесе дә кирәк. Гел алмагач белән яшәп булмый бит, ни бит. Алмагач янда хөрмагач та кирәк, тигезләр кирәк нәрсә. Аннан соң аерып кара ул ярамый. Ансы да кирәк, монсы да кирәк. Музыкаль ул аны бер качандыр эшләп караганнар бит, ни бит. Ничектер ул булмый калган манда, нәрсә дә җитмәгәнме? Ул кирәк. Музыкаль театр дигез бит әле бит. Менә шуны ашканда, шуңа эшкә чакырса, мин үземдә бик теләп барыр идем. Һәм кулымнан килгәнчә, мөмкинлегемнән чыгып, мин анда ярдәм кулымны сузар идем. Бу әйбер кирәк. Сезнең иҗатыгыз теге шулкадәр киң кырлы, Кирам абый, теге талантлы кеше бөтен яктан да талантлы дип әйтәләр бит әле. Менә бәхет ул бәхетсезлекнең булмавы. Бу сезнең афоризм. Бераз китапны укыгансыз, значит. Сезнең ялгышмаса, менә шундый афоризмнарыгыз 2000-гә якынлаша. Артыгы белән. Артык. Шулайдыр да. Афоризмны языр өчен бит аңа әлбәттә тормыш тәҗрибәсе дә кирәк, фикерләү сәләте дә кирәк, тел байлыгы да кирәк. Сез менә бу юнәлешкә дип әйтик, бу иҗатка кирип китү ничек булды? Нәрсәдән? Нинди ихтыяҗ булды? Бәхетсезлек турында тагын бер әйтим әле. Аның тагын берсе бар бит әле. Бәхет ул нәрсә? Бәхетсезлекнең булмавы беренче булды бит инде. Икенче сорау, икенче ягы, медальнең ике ягы була бит инде. Нәрсә ул бәхет дигәнгә сорауга җавап булай. Бәхет ул теләгеңә ирешү. Тоже бәхет бит. Бәхет теләгеңә ирешү. Афоризмнарны мин бит аны махсус утырып язып тормыйм. Әйтик, менә бер җирдә күрдең бит. Бер җирдә күрдең, или ишеттеңме, каяндыр укыдыңмы бит. Аны махсус утырып язып булмый. Менә ишеттең, каләм белән төртеп куясың. Бу анда җөмләсен ни җайлыйсың инде итеге. Иҗекләрен, ниләрен тапты. Менә шундый әйберләр. Сезгә тел белгечләрнең сезнең афоризмнарга бәя биргәне бармы? Барбыр бит инде ул бар безнең афоризмнарны филологлар язган афоризмнар бар, шын теге язучылар дип әйтик, үзегез әйтмешли. Сез сәнгатькәр буларак язасыз афоризмнарны. Бәя бирәләрме аларга? Бирәләр. Аны бит мин башта мәдәни җомгада бастырам. Яки башка укыдык, әйбәт булган диләр шулай. Аннан соң бу афоризмнар 1927 афоризм бит. Менә шуны үзем укыта торган институт культурада бастырып бирделәр. Анда бит ученый совет дигән әйбер. Анда җитәкче һәрберсен укып карый. Һәрберсен укый, һәрберсенә бәя бирә. Менә шулай гына чыга ул. Китап бастырганда кемдер кул куя бит. Ул бик җаваплы әйбер. Вот афоризмнар. Мин әле сезгә афоризм дигәндә менә сез әйттегез бит әле, менә фәнни хезмәткәрләр укыймы, ниләрме дип теге. Вот мин әйтәләр, афоризм язасың бит, менә җырлар язасың бит, 5 китап авторы диләр бит, ярар. Нишләп син фәнни хезмәт язмыйсың диләр? Җавабым булай. Менә мин тап сорауга сорау белән җавап бирәм. Габдулла Тукай мин әйтәм, фәнни хезмәт язганмы? Юк. Алайса мин әйтәм, мине тыңла. Фәнни хезмәт язмаган һәм диссертация якламаган Тукай бүйек. Нәрсәсең ул фәнни хезмәт? Фәнни хезмәт бер кемдә укымаган 2 китапны кушып, 3-нчесен язу. Ә нәрсә ул диссертация? Диссертация шушы бер кемдә укымаган 3-нче китапны башкалар аңламаслык итеп күчереп язу. Бу инде бәлки кемнедер рәнҗитә торгандыр бит, кемгәдер әзәп картыла. Галимнәребез сагайып тыңлый иде бу сүзләрне. Безнең бит үз галимнәребез бар, институт культурада. Бу бит худсоветтан үткән, худсовет дип инде, теге музыкаль тәрдә, ученый советтан үткән. Бу бит матбугатта басылган һәм Актаныштан Америкага кадәр дигән китапта ул басылып чыккан әйбер. Тукай дигәннән менә хәзерге көн кадагына әзрәк теге музыкадан читкә тайпылый гали.
Менә минем инде ничә еллар буе менә шушы телевидениега машинада рөлдә утырып килгән юк. Беләсезме ни өчен? Урын юк. Әгәр дә мәйтәм Тукай исән булган булса, хәзерге көндә әйтергә, Россия зур, машина куярга урын юк. Тукай исән булса. Кирам абый, мин сезне менә бүгенге кадәр, бүгенге көнгә кадәр ырымнарга ышана дип уйламаган идем. Сез бактың исә менә юл аркылы юлны кисеп чыккан Кара Мәчедән дә кай вакыт куркасыз икән. Ие, ышанам улай берләргә. Ничә янда? Димәк, аның сездә тормышта расланган очраклары бармы? Бер түгел, берничә тапкыр. Кара Мәче чыктымы? Ул бит табигать таварыннан. Ну, Аллаһ Тәгалә тарафыннан дип әйтмәсә инде, алай күбрәк буламы? Ул җибәрә. Син бүген ул урынга барма. Синең юлың уңмаячак диде. Ә мин бит герой, акыллы баш. Нәрсә Кара Мәчегә какой-то карап торга. Поездга утырдым да киттем. Китап бастырга акча эзлим, булай дөрес әйткәндә. Барсам, әле генә китеп барды Казанга ди. О, беләсезме? Кара Мәче искә төште. Кара Мәче, шунда ук, шул көнне бит ул. Җыракта түгел поезд белән бардым. Мин барып җиттем. Менә әле генә чыгып китте ди. Дөрес иде. Җитәкче булды, поездга утырып йөрми. Ул үзенең машинасы белән, үзенең шоферы белән киткән. Вот, менә Кара Мәче һәм андый очраклар, андый берләр минем бер генә булмады, берничә тапкыр булды. Ышанам мин андый арымдарга лиләргә. Ну, әлбәттә барсына түгел. Үземә кирәкләренә генә, үземә ошаганнарына гына. Кирам абый, менә кеше гомер буе нәрсәдер көтә. Сезнең көтү турында үзегезнең бер хикәягез дә бар. Сезнең менә тормышта бүгенге көндә иң көткән әйбергез нәрсә ул? Кеше ышанычсыз яши алмый торган. Бар бит менә стратегия дигән, тактика, стратегия монда алга таба бит. Менә алдан кычкырган күкенең нәрсә ди, баш авырта дигән бит. Әле тагын бер китапка тотындым бит әле. Менә шушы китапны бастырып чыга алсам иде мен, бит. Менә шушы китапны мәгълүматлар туплыйм бит миңа. Ул китапның исеме Нокта дип атала. Нокта дигәннән, Нокта бик куркыныч әйбер. Слайдка куркыныч әйбер. Куркыныч әйбер. Һәрберебезгә нокта куячак дигәннән әйтим әле нине. Укучыга укытучы сорау бирә, бит. Укучы ди, син нишләп ди җөмләнең азагында ди бер нинди дә таныш билгеләре куймыйсың ди. Знака препинания бит урысча. Аңламагандар әйтә. Куймыйсың ди. Син нәрсәдер куярга кирәк бит ди. Апа, мин индә билгесен куймыйм, беләсем ни өчен ди. Чөнки кирәк кеше индәбәсәң дә ул бара ди. Ну ярар ди. Сорау билгесен ник куймыйсың ди. Апа, сораудан нинди мәгънә ди? Барыбер бирмәйләр ди. Сорап карадым бит инде. Барыбер бирмә. Син алайса хит ноктаны нишләп куймыйсың ди. Апа, менә вакыты җиткәч, ноктаны Аллаһ Тәгалә үзе куя ул дип әйткән. Нинди булган укучы. Менә шулай. Китабыгызның исеме Нокта дип атасагыз да, нокта куярга ашыкмыйсыз. Ноктаны кемдер Яшисе килә, алга таба иҗат итәсе килә. Менә бит инде хәзер балалар үсте бит инде алар. Читтә яшиләр бит. Балаларның оныкларын күрәсе килә бит инде шулай. Оныкларның үскән. Алар менә 6 ай саен кайталар. Мин аны аэропорттан барып алам, илтеп куям, кайталар, итәләр дигән сымак. Андан соң инде авыр юллар күп үтелде бит инде. Ачысы төшесе булды. Ана сыерҗыгы үстек бит инде кандалалы идәндә бит менә. Менә шундыйрак инде. Хәзер инде яшәргә, не просто яшәргә, ә һаман иҗат итәргә. Ә иҗат ул минем урысча әйткәндә потребность. ихтыяҗ. Камил Каримов, Тукай премиясе лауреаты, акыллы кеше бит. Күпме әсәрләр язды бит, күпме ниләр язды. Ул миңа бер әйтте. Әсәрләрен укып барам ди, китапларын укыган, ул шанда берничә китабым да бар. Ул язу эше авыру белән бер ди, авыру ди. Камил абый әйтә, аңлатал яхшылап. Бер язсаң ди, шуңа кирип китсәң ди, син язмый түзәлмисең ди. Менә шулай бер. Ул потребность кайдандыр. Мин язмыйча түләрмен. Хотя көненә бер-ике афоризм булса язам, нәрсәдер тигет ниләр җөмләләр дигәнсә, әнә бер минут кайсыдыр нидә теге китапның алдында нәйбер бар. Афоризм микән инде булай микән? Акмый тора алмый тау чишмәсе, язмый тора алмый акылы ясирип язып куйган иде. Бик инде дигән. Артык нитү булмаса, тинаксызлык булмаса. Язу шигырь дигәннән сез безгә шигырьдә алып килгән идегез. Мөмкин булса. Укып китик әле шуны. Мин аны комментарий итеп тормыйм. Бөтен гомерем иҗатым шушында киреп беткән. Рәхим итегез. Афишага язырга кирәк иде. Әйтеп карам язучыларга мәйтәм. Филармониядә зур итеп афишасы, 3 этажлы. Биеклегендә.
Алай тегесенең вакыты юк, монсы фалан дигән тем әйтәм, тотам да үзем язам дидем. Тормышта шулай була бит, бит. Һәм шуның беренче ниен Кадым Назирович әйбәт кеше, шунда язып, шунда афиша ясады. Исте җилләр, акты сулар, кирамга тулды 60. Дөньяга күп шәхес бирде, туган ягы актаныш. Илһам абый әлфияләр, гомерлек юлдашларын шулай дип мәңге шаулар, Агыйдел камышлары. Гармоннарны яңгыраттың Европада, Кытайда. Татар халкы кабат көтә Ирак, Америкада. Бөтен иҗатым нигәме шушында минем кирәп беткән. Кирам абый, эчтәлекле әңгәмәгез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Иҗади уңышлар, нокта түгел гөр, үтер куеп дәвам итеп, иҗатыгыз менә шулай гөрләп, шаулап барсын. Рәхмәт сезгә.